Исәнмесез, хөрмәтле милләттәшләребез. Безнең халыкта бик матур бер мәкаль бар. Егет кешегә 70 төрле һөнәр дә аз диләр. Хәзерге вакытта мөгаен бу мәкаль кызларга да туры килә торгандыр. Кызларга да 70 төрле һөнәр хас. Бүген безнең кунагыбыз нәкъ менә шундый гүзәл затларның берсе. Кирәк икән ул мәҗлесләр алып бара. Кирәк икән җырлап та җибәрә. Телисезме? Көй яза. Ә инде бер җиргә барырга кирәк булса, ике дә уйлап тормый, роль артына утыра да чыга да китә. Бу Нурзәдә. Барыгызга да таныш җырчыбыз, автор башкаручы, татар эстрадасында үз урынын алган җырчыбыз Нурзәдә. Бүген бездә ул кунакта. Исәнмесез, Нурзәдә? Исәнсез, Энҗе. Менә мин инде сезнең кайбер һөнәрләрне әйттем. Ашарга пешерү, кер юу эшләрне әйтеп тә тормыйбыз инде. Мин әйтмәгән, үзегез генә белгән тагын нинди һөнәрегез бар? Тагын мин биергә бик яратам. Кичкенәдән чөнки иң зур хыялым биюче булу иде. Бәйләргә яратам, тегәргә яратам. Төрле кул эшләре бик яратам. Соны башасын 70-тән артып та китәдер әле инде. Чөнки яни кичкенәдән мине өйрәтеп үстерде bütün кул эшләрне. Шуңа күрә инде инде андый эшләрне булдыралам. Тагын нәрсәләр эшли беләм икән дип әйтим инде. Нәрсәләр эшли белмим, бәлки җиңелрәк. Әле гомер алда узын аларны эшләргә өйрәнергә. Йөзә белмим менә. Аны өйрәнергә кирәк. Диңгез буйларына барганда ничек инде йөзбисең? Менә Энҗе дөресен әйткәндә йөзәргә өйрәнеп карадым, тырышып карадым. Ләкин инде бассейнга баргач, тренерны да батыра язгач, мин инде аңладым. Кемдер теге һавада очып йөргән кеше мөгаен диңгездә йөзә белмидер. Шундый фикергә килде минем. Нурзәдә, шулай да иң яраткан һөнәрегез ул нинди һөнәр? Әлбәттә, иң яраткан һөнәрем ул минем яраткан эшем, сәхнә. Ул минем тормышым. Мин гомумән сәхнәдә яшим. Бәлки минем гадәти тормышта бик кыюсыз гынадыр шундый кешедер, ләкин мин сәхнәгә чыгуга мин бөтенләй икенче кешегә әйләнәм. Сәхнә ул минем йортым, өем. Мин үземне шул хәтле рәхәт хис итәм сәхнәдә. Мин хәтта тормышымны күз алдында китерә алмыйм сәхнәдән башка. Бәхет шатлык, юлдаш булсын һәр вакыт, яшик бергә матур итеп, бу тормышны яратып, җырлап яшик, дәртле җырлар, булсын уртак серебез, шөкер дигән сүздән башлыйк, һәрбер яңа көнебез, җырлап яшик, дәртле җырлар. Һәрбер яңа көнебез, җырлап яшик, дәртле җырлар. Булсын уртак серебез, шөкер дигән сүздән башлыйк. Һәрбер яңа көнебез, шөкер дигән сүздән башлыйк. Һәрбер яңа көнебез, һәрбер яңа көнебез. Сез бит кеше язганны гына түгел, үзегез дә җырлар язасыз, бит шуңа күрә автор башкаручы дип тә таныштырдым. Менә бу җырлар язу каян барлыкка килде? Ничек башланды? Җырлар язу ул инде барлыкка килде иң беренче мин үземнең адымнарым сәхнәгә ясый башлаган чагында ук. Мин бик яратам шигырьләр укырга. Күп кенә авторлар белән, шагыйрьләр белән мин бик тыгыз элемтәдә. Китап кибетләренә керсәм, мин алып чыгып китеп булмый. Чөнки мин татар китапларын гомумән проза әсәрләрендә, пьесаларны, драматургияне дә бик яратам, поэзияне бигрәк тә бит инде әйме. Менә ничектер шулай бер кулыма килеп керде Гөлшат апа Зәйнәшеваның китабы. Мин инде мөгаен бәлки китапханәдән дә кайтканмындыр. Мин китапханәгә дә күп йөрим, милли китапханәгә күп йөрим. Һәм инде кыш көне бик матур кар ява иде. Һәм кар торгач, мин шулай тәрәзә янында утырам, өстәл янында. Карлар ява, кышкы моңнар дигән шигырь килеп чыкты. Һәм үзеннән-үзе күңелдә көй туа башлады. Бу минем иң беренче язылган җырым иде. Моны безнең ничектер Финляндия татарлары бик яраткан. Һәм аны менә шушы латин шрифтына күчереп, минем шушы җырны YouTube каналына куйганнар.
Мин хәтта үзем дә шаккаттым, үзем белмәгән идем бу турыда инде. Нишләптер менә шушы җырны алар бик яратканнар һәм бик якын иткәннәр. Аннан соң инде менә шулай җырлар яза башладым инде. Хайран гына күп инде хәзерге көндә 50-дән артыктыр мөгаен. Ләкин минем менә шундый бер әзрәк кенә кыюсызлык дигән бер сыйфатым бар. Мин бу җырларны күп очракта үзебезнең җырчыларга тәкъдим итәргә уңайсызланам. Ләкин тагын шунысы, безнең инде минем бик тыгыз элемтәдә булган, бик шундый фикердәш тә булган, миңа абыем кебек, туганым кебек булган кеше бар иде, Рөстәм абый Закуан, кызганычка каршы менә без аны югалттык. Ул инде миңа әйтә иде, менә безнең уртак җырларыбыз бик күп. Тыңлап караганнан соң да, Нурзәдә, нишләп син башка кешеләргә дә тәкъдим итмисең, башка җырчыларга да тәкъдим итәбез, әйдә язабыз, әйдә тагын мин сиңа шигырьләр бирәм дигәч, менә соңгы елларда инде берничә шулай җыр тапшырдым безнең җырчыларга, бик яратып кабул иттеләр. Башкара инде Дилә Нигъмәтуллина, Илнар Ялалов, аннан соң Фәнис Кәлимуллин башкара. Шулай инде Динә һәм Рафаэль Латыйповлар да менә яңа җыр алар эшләячәкләр. Динар Шәйдуллина да яшьләр бик күп инде. Нәргиз Камалов хайранга гына җыйнала башлады инде монда инде. Илсаф белән безнең дуэт бар бит инде. Шуңа күрә монда хайран инде. Менә шушы урында үзегез иҗат иткән, үзегезнең күңелегезгә аеруча якын булган берәр җырның бер генә куплетын булса да акапелла мин тыңлап китәр идем. Аппак карлар ява, җирдә кышны сагынып көтәм икән. Сагынып көтәр кешең булса гына, бу гомерләр матур үтә икән. Аппак карлар ява, күңлемә минем ява моңнар. Кардай сафлык өчен җаны бирермен. Син булмасаң мине кем соң аңлар. Аппак карлар ява, күңлемә минем ява моңнар. Кардай сафлык өчен җаны бирермен. Син булмасаң мине кем соң аңлар. Бик матур җыр, рәхмәт. Рәхмәт безгә. Сезне аңлый торган кешеләр бармы бу дөньяда? Аңлый торган кешеләр бар. Әлбәттә, минем бик күп дусларым, иҗатташ дусларым бик күп бу тормышта, Аллага шөкер. Мин бик шат, аларның булуына бик шат. Гомумән, мин инде шундыйрак кешемен, тамашачыларны бик яратам мин. Һәр вакытта алар белән аралашуга мин бик ачык, һәр вакытта да нәрсә генә миңа интернет челтәрләрендә язсалар да, мин инде җавап бирергә тырышам. Кайсыдыр чакта җавап бирә алмыйм икән, язып куям, үпкәләмәгез, вакытым белән язырмын дип. Кай вакытта әйтне бөтен кешегә дә җавап биреп тә биреп булмый, белгереп тә булмый. Шуңа күрә Аллага шөкер. Нурзәдә, вакыт дигәннән мин менә хәзер бит инде без бар нәрсәне дә Instagram аша күзәтеп барабыз. Мин сезнең Instagram битендәге куйган фотоларыгыздан кайда нәрсә эшләп йөргәнегезне шулай күзәтеп барам. Һәм ничектер Нурзәдәнең һәр көне, һәр сәгате минутлап бүленгән шикелле. Сезнең ничектер бу тормыш графигы бик тыгыз кебек тоела миңа. Кайбер көннәрдә тыгыз инде. Кайбер көннәрдә буш көннәр дә бар, ләкин мин андый буш көннәрне бик яратып бетермим. Миндә булса үземә шөгыль табырга, эш табырга тырышам инде һәр вакытта да. Аннан соң мин электән шулай ияләнгән, минем көндәлек бар һәм мин көндәлек эшләремне кичтән иртәгә сәгать ничәгә кая барасымны менә шулай язып куям. Нишләптер менә шулай ияләнгән инде көндәлек тотып һәр вакытта да. Нурзәдә, менә шул көндөлеккә кергән вакыйгаларның берсе, ул бит инде соңгы вакытта булган, сезнең дә күңелегездә ул үзенә бер аерым урын алып калгандыр. Бу сезнең Төркиядә булган көннәрегез дип әйтик инде, әйме? Сез Төркиядә яшәүче милләттәшләребез оештырган ифтар мәҗлесендә катнаштыгыз. Менә шул хакта безгә сөйләп китсәгез иде. Ничек барып эләктегез сез анда? Нинди хисләр белән кайттыгыз менә шушы мәҗлестән? Ул булайрак булды дип әйтим инде. Без инде узган ел ук сөйләшкән идек Оксана белән. Оксана инде анда менә шушы татарларны, башкортларны, шушы Төркиядә яшәүче, бигрәк тә Анталиядә яшәүче шушы милләттәшләребезне
бөтенесен бергә тупларга җыенып йөрүче кеше. Бөтенесен бергә оештырып, анда ниндер бәйрәмнәр, ни дәресләр оештырырга һәм инде гомумән шушы татарларны бергә оештырып, аларга күңелле аралашу оештырырга тырышкан кешеләрнең берсе, Очраштырып торучы, берләштереп торучы. Күлмәкләремне алдым да, мин әйтәм, барыйм әле, күрешеп кайтыйк әле, очрашып кайтыйк әле дип, алар белән инде Facebook'та без гел аралашып торабыз. Һәм инде менә 24 көнне мин инде утырдым да чыгып киттем. Үзем әле мин бик алай теге яхшы тел беләм дип әйтә алмыйм. Мин инде анда барганда мине кеше көлә инде, ничек син барасың соң анда диләр инде. Мин әйтәм, мин соң теге әйтәләр бит инде Киевка хәтле тел җиткерә дип әйтәм. Мин әйтәм, мин бит татарча беләм, түркчә бераз беләм. Сорармын мин. Икесен бергә кушкашсын, аңлашып була. Мин бит инде күбрәк күп сүзләрне беләм инде. Аннан соң инде хәзер мин инде чыгып киттем. Әле бит әле 2-3 автобус белән барырга кирәк бит инде. Мин әйтәм, мин автобусның шоферларын интектереп бетерә торганмындыр. Абый, мине онытмагыз дип. Мин әйтәм, миңа шунда барырга кирәк, мин бит инде барам. Аңлатам, миңа менә шунда барырга кирәк дип. Шуннан соң инде барып җиттем. Мине бит инде каршыларга тиешләр инде. 1-2 минут кына шулай без менә күрештек, мин килеп җиттем, алар килеп җиттеләр. Фәнис дигән минем якташым, минем райондашым булып чыкты. Аның тормыш иптәше Бану татарча гына белә, Себер татары кызы. Мин бик шаккаттым. Аңа бер авыз урысча сүз белми. Менә бит ничек. Һәм инде Оксана белән күрештек, очраштык. Бик матур итеп җыйналдым да безнең татарлар, Чаллыдан килгән кызларыбыз бар, Нижнекамск шәһәреннән, Түбән Кама шәһәреннән, Әлмәттән килгән кызлар бар. Аннан соң инде алар килеп миңа инде менә без сезне бит инде беләбез. Кемдер анда минем әтием бик ярата сезнең җырлаганыгызны, әни бик ярата сезне дип инде сезнең безгә килгәнегез бар бит дип менә безнең үзебезнең кызларыбыз кемдер кияүдә, кемдер гаиләләре белән күчеп киткән кешеләр дә бар икән безнең татарлар инде. Бик матур гына итеп яшәп яталар. Һәм инде без Оксана белән менә шулай аралашып киттек. Һәм алар ифтар мәҗлесе булды бит инде. Аннан соң инде урамда булды. Бу Анталия шәһәренең мэриясеннән рөхсәт белән ул инде әйе. Әле бер милләттә дә икенче тапкыр оештырмады менә шушы Ураза аенда. Ләкин инде безгә бик риза булып, рәхәтләнеп без инде икенчесен оештырабыз инде диделәр. Шундый шәһәр күләмендә оештырылган чара. Ничәләп кеше җыелган иде? Хайран бик күп кеше җыйналган иде, хайран күп кеше җыйналды. Аннан соң инде алар мәчеткә барып намазлар укып килделәр. Аннан соң инде менә мин үземнең җырларымны җырлап, аларга бераз гына үзебезнең татар җырларын ишеттереп, аларның күңелләрен күтәреп, аларга бәйрәм рухы өстәдем инде тагын да. Ши җирдә үзеңнең туган телеңдә яңгыраган җырлар тагын да кадерлерәк бит инде, лайымы? Әйе, шулайрак икән шул. Нурзәдә менә шушы ифтар мәҗлесеннән иде кыска гына бер видео язма карап киттек әле без. Нурзәдә, инде менә шушы урында кабат үзебезнең Казанга әйләнеп кайтыйк, кабат сезнең иҗатыгызга әйләнеп кайтыйк, әйме. Хәзерге вакытта артистларга әлбәттә алар бит инде безнең татар эстрадасында бик күп айрым концертлар оештыру, үзләренең генә иҗатына багышланган концертлар оештыру бик авыр нәрсә. Шуңа күрә инде алар төркемләп оештыралар, шуңа күрә алар кемнәр беләндер чыгыш ясыйлар. Ләкин сез бу яктан курыкмыйча үзегезнең концертыгызны оештырган артист бит безнең җырчыбыз. Менә үзегезнең иҗатыгызны татар сәхнәсендә бүгенге заманда көндәшлек аеруча зур саклап калу өчен сез нәрсә эшлисез? Ничек саклап калырга тырышасыз үз урыныгызны, үз тамашачыгызны? Беләсезме, инде монда ничек дип әйтергә кирәк? Мин бит дөресен дә Казанда елда концерт куя идем, ләкин соңгы вакытларда, соңгы 2 елда дип әйтергә кирәк, 2 елга бер генә куярга кирәк дигән фикергә килдем инде мин. Әзрәк тамашачы да сагынып тора. Аннан соң инде программаны әзерләргә дә вакыт кирәк, барыбер инде, яңа җырлар кирәк инде. Минем инде тамашачылар, Аллага шөкер, мине яратып килүче тамашачыларым бар хәзерге көндә дип әйтә алам, мин курыкмыйча, әйме. Чөнки
алар инде минем күбесе минем беренче концертларымнан ук йөргән кешеләр. Һәм алар беләләр, минем концертка килгәч, ул нинди булса кызыклы әйбер булачак, театральләштерелгән әйбер булачак, яңа җырлар да булачак, алар яраткан җырлар да булачак. Һәм менә мин тагын шунысын яратам, менә мин сәхнәгә чыгып баскачтан, мин инде бу юлы соңгы концертны куйганда әйттем, мин әйтәм, залда утны бирегез әле, карыйм әле. Менә мин аларның күбесен таныйм. Менә миңа шунысы рәхәт. Сезнең бит инде еллар дәвамында тугры булган фанатларыгыз да бар әле. Бар, әйе. Шуңа күрә мин әйтәм, менә Аллага шөкер, мин әйтәм, уңга карасам да, сулга карасам да үземнекеләр, мин әйтәм. Алар инде мине яратып йөрүче тамашачылар, Аллага шөкер. Моның өчен әлбәттә бу инде бүгенгә килмәде, бүгенгә булмады. Мин инде күптәннән җырлыйм. Хәзер инде минем иң беренче альбомым чыкканга да 2002 елны минем альбомым чыккан иде. Мин инде 2000 елда Искәндәр Бибектахиров бригадасында эшли башлаган идем төркемендә. 2006 елдан бирле тамашачыларны һәрвакыт үземнең менә шушындай яңа программа белән куандырырга тырышам. Әлбәттә бу зур сабырлык та сорый, түземлек тә сорый, бик күп көч тә сорый. Һәрвакытта үз өстеңдә эшләп торсаң гына дип әйтер идем. Чөнки ниндидер бер җырым минем популяр булды да, шуның белән мин яшәрмен әле дигән сүз белән генә яшәп булмый. Монсы булды, менә һәр тагын яшәрмен икән дигән әйбер белән яшәргә кирәк. Тагын мин тамашачыларны кызыксындырыр өчен тагын нәрсә эшли алам. Менә хәзерге көндә мәсәлән мин шуның турында уйланам. Әлбәттә минем яңа җырларым да бар. Үземнең язган гына түгел, башка авторларның да җырларын башкарам бит, сез әйтеп үттегез әйме? Менә нинди булса бар яңалык кертәсе килә бит инде. Менә соңгы концертта мәсәлән минем инде җырларны башкаручылар катнаштылар. Театральләштерелгән итеп эшлибез бит инде. Нинди булса аннан соң кызыклы башка артистларны да чакырам. Безнең фольклор ансамбле килде менә миңа, үзебезнең Арча районыннан, безнең анда Шура авылында Әбиләр фольклор ансамбле бар. Алар килделәр. Алар инде безнең түгәрәк уеннарда катнашкан, шундый бик танылган Әбиләр. Һәм инде Марый фольклор ансамбле килде. Ул бит минем якташларым инде. Минем аларны да күрсәтәсем килә инде. Андан соң тамашачы аларны бик җылы кабул итте. Җәйләр җиткәч, кырда эшләр беткәч, бар халык җыела мәйданга. Уйнап диеп җырлап, гармунны тыңлап, күңел аша сабан туйларда. Сабан туйга ни җитә, моңсызларны да җырлата, картларны да биектә. Сабан туй, күңелләрне җилкетә, бәйрәмнәрнең иң ямьлесе сабан туйга ни җитә. Şeyler yüke bol, eyde ulan kışın, danğa kumigəşin, jir silkitib eyde bip ol. Saban tuyğa nicide, munsuzlarını da jırlata, kortlarını da biyette. Saban tuy, күңелләрне җилкетә, бәйрәмнәрнең иң ямьлесе saban tuyğa nicide. Мөрҗәдә, сез бит инде сценарийларында үзегез язасыз. Шуңа күрә сезгә концерт программаларын төзү җиңелрәктер дип уйлыйм. Беләсезме, монда концерт сценарийсын дөресен әйткәндә минем әни төзи иде, әни яза иде. Элегрәк шулай иде. Әйе. Соңгы вакытта мин инде минем шулай авылдашым һәм укытучы, остаз, режиссер Азат Зарипов. Азат Анасович Зарипов. Менә аның белән эшләдек соңгы концертны, соңгы 2 концертны. Чөнки без бер-беребезне аңлыйбыз. Ул инде шулай ук минем әнинең укучысы дип әйтсәм дә була. Минем әни чөнки режиссер иде. Азат инде ничектер шул юнәлешкә кертеп җибәрде. Әни ул вакытта үз заманында. Шуңа күрә хәзер соңгы вакытта менә аның белән эшлибез, уйлашабыз, менә ничек иттереп тагын нәрсә турында эшләргә була, ниндирәк программа эшләргә була. Сценарийларга килгәндә, әйе, мин үзем башкаларга да мәсәлән шулай булышкалыйм, язгалыйм. Менә әниегезне үзегез искә төшергәч, авыр булса да, аны да бу тапшыруда искә алыйк инде бит.
Мин беләм, әнигез вафат булганнан соң сез аны бик авыр кичердегез. Әниләрнең бу дөньядан китеп баруы, ул әйтеп бетергесез авыр хәсрәт. Бу минем үземнең күңелемә аша да узган нәрсә. Әнисез тормыш. Ул Нурзәдә өчен хәзер ничек бара? Ул миңа беренче чиратта бик авыр булды, шунысы белән көтмәгәндә, уйламаганда. Дөрес, инде ул авырмады түгел, авыры иде, ләкин без аны шулай ничектер ияләнгән идек, ул авырып китә, рәтләнеп китә. Һәм монда тагын шунысы бар иде, ул минем концерт алдыннан үлеп китте. Ул бик тырышып, шушы концерт программасын бик янып киеп әзерле иде. Без аның белән көнгә 5-6 тапкыр сөйләшә идек, чөнки ул иҗат кешесе булгач, ул бит инде мине аңлый торган кеше иде, бит инде бигрәк тә инде. Әни генә түгел, монда ул режиссер буларак та. Ул һәрвакытта да мине менә кая барасың, нинди җырлар җырлыйсың, нинди күлмәкләреңне киясең. Ул һәрвакытта миңа үзенең киңәшләрен биреп әйтеп тора иде. Әлбәттә, бу миңа хәзер бик җитми. Чөнки менә мин мәсәлән хәзер чыгыш ясарга барганда уйлыйм, мин әнигә шалтыратсам, ул нәрсә дип әйтер иде микән, нинди күлмәк кияргә охшар иде микән? Туктале, монда бит әле өлкәннәр дә була, икенче төрлерәк әйбер кирәк дигән, менә әни шулай дип әйтер иде дип уйлыйм инде мин, әлбәттә. Һәм инде ул концерт программасын бик күрәсе килгән иде аның. Хәтта авылга кайтып, теге репетиционный концерт дип әйтәбез бит инде, монда куй, әйдә монда куй, шул урында яткан килеш, әле ул инфаркт булганнан соң да авылда концертны сөйләшеп ятты телефоннан менә шулай иттереп. Әйдәгез монда кайтып үткәрик без аны дип. Әлбәттә, җитми инде, әни кешеләрне югалту бик авыр хәсрәт, аны үз башыннан узган кешеләр генә аңлый нәрсә икәнен. Чөнки без күп очракта әйтәбез, кайгысын уртаклашабыз дип, ләкин ул кайгының нинди икәнлеген үзенең башына төшкән кеше генә аңлый һәм белә. Һәм моны шуннан соң гына аңлый башлыйсың. Сезне бүгенге көндә иң сөендергән нәрсә һәм иң борчыган? Иң сөендергәне минем дусларым булуы, минем сәламәт булуым иң сөендергән әйбер шул. Ни өчен дигәндә, сау сәламәт булсам, аның барысы да була бит инде. Яраткан эшем булуы. Бу минем өчен иң зур сөенеч. Яраткан тамашачым булуы. Кая барсам да яратып тыңлаулары, яратып килеп тотып карауларына хәтле миңа бик сөенеч, мин бик куанам. Аллага шөкер, менә әти исән сау авылда, энекәшем шулай гаиләсе белән әйме, якыннарым исән сау булуы. Бу минем өчен бик зур сөенеч. Аллага шөкер дип әйтәм. Иң борчыганы, бәлки иң борчыган турында сөйләмәбез. Ихтыярыгыз. Ансы үземдә генә калсын инде. Борчыган әйберләр бар инде, юк түгел, бар инде. Нурзәдә, менә шул борчыган әйберләрне сөенечлеләре күбрәк булып, юкка чыгарып, һәм гомумән ул борчый торган әйберләрне оныттырып, шатланып, куанып яшәргә язсын. Мин сезгә уңышлар телим. Мин бик шатмын сезнең бу тормышта сөенеп, менә шулай үзегезнең яраткан эшегез белән канатланып йөрүегезгә иҗади уңышлар телим. Матур җырлар барлыкка килсен. Тавышыгыз һәрвакытта да менә шулай матур, моңлы булып, тамашачыны сөендереп торсын. Әле алга таба да очрашулар насыйп булсын. Бүгенге әңгәмәгез өчен бик зур рәхмәт. Сезгә дә бик зур рәхмәт. Матур теләкләрегезгә, җылы теләкләрегезгә бик зур рәхмәт. Чакыруыгыз өчен рәхмәт тапшыруга. Һәм инде мин уйлыйм, дөрестән дә әле тагын очрашулар булыр. Хөрмәтле милләттәшләребез, бүген сез Дөнья студиясендә автор башкаручы җырчы Нурзәдә белән әңгәмәне тыңладыгыз. Әңгәмәне Энҗе Шәһидинова алып барды. Киләсе очрашуларга кадәр саулашабыз.